Пенза өлкәсе Мазарлы авылында гомер кичерүче Тюкмаева Галия Ибраһим кызы бүген 4 июль көнне үзенең алтын юбилеен каршылый. 50 яшьлек гүзәл гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан кече кызы Нурия, кияве Рамил, оныгы Али, кудалары Сайфуллиннар гаиләсе Рафик һәм Фатыма котлап җылы теләкләрен юллыйлар. 1972 елның 4 июлендә газиз кешебез якты дөньяга аваз салган. 1990 елда күрше авыл егете әтиебез Мөниргә кияүгә чыгып, менә инде 32 ел бергә кулга-кул тотышып, бу тормыш буенча матур атлап киләләр. Мәхәббәттә һәм татулыкта алар бер-бер артлы безне, 3 сөекле балаларын, кызлары Юлия, уллары Марат һәм кече кызлары Нурияне якты дөньяга тудырдылар. Бүгенге көндә ярты гасырлык юбилеен әнием 3 татлы оныгы Малика, Малик һәм Алиның бик кадерле әбисе буларак каршылый. Кыз балалары очар кошлар сыман туган оядан очып чыгып китеп, үз гаиләләрен булдырып, Юлиясе Мәскәүдә, ә без Самара өлкәсендә гомер сөрәбез. Бүгенге көндә алар янәшәсендә терәкләре уллары Марат яши. Аның да инде тиз арада әйләнеп, балаларын кулларына алырга әти-әниебез хыялланып яшиләр. Әнкәйбезнең олы хәрефтән кеше. Аның җылы күңеле, олы йөрәге, һәр вакыт кешеләргә ярдәм итеп яшәргә ашкынып торуы да таң калдыра. Шуңа күрә ул озак еллар олы яшьтәге әби-бабаларны карап, социаль яклау бүлеге эшчесе буларак хезмәт итә. Аның күңел җылысы һәр кемгә дә җитәр төсле. Әнием, аралар ерак булса да, күңелем бүген аеруча синең янәшәңдә генә. Шөкер, 21 гасыр мөмкинлекләре хатлар язып, берәр ай көттереп утырта торган түгел. Шалтыратып да, язып да, шул ук вакытта аралашыр өчен мөмкинлек бар. Әнием, синнән еракка киткәч, мин бик күп узган вакытым турында уйландым һәм үзебезнең вакыт-вакыт тупас булуыбызны да аңладым. Бар якыннарың, туганнарың, дусларың синең киң күңелле булуың өчен яраталар. Ә мин исә бүген ераклардан сиңа котлау сүзләре белән бергә гафу үтенеп, яратам дип әйтәсем килә. Ялгыш рәнҗеткәннәремне үпкә тотып, озак исеңдә калдырма, онытырга тырыш җаным. Һәм алда минем хөрмәткә, мәхәббәткә төренеп яшә. Мин сине бик нык сагындым. Тәмле иттереп пешергән пәрәмәч, бәлешләреңне биредә искә алам. Сине бер генә кышып бүген котлыйсым килә. Син бит минем бу дөньяда бары бердән-бер генә булган олы, иң яраткан, сөекле, уң як фәрештәм. Сиңа бүген 50 яшь тула диләр. Ышанмыйбыз. Син безнең әлегә бик яшь һәм матур сөеклебез. Раббым, алда да әткәй белән гел бергә булып, безне сөендереп, алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр җитеп, оныкларыгызны үстерешеп яшәргә насыплар булсын. Котлы булсын яратканым юбилеең, бирсен Раббым бары саулыгың. Кирәк кадәр истәп бирсен иде кадерлемә минең байлыгың. Бирдең миңа ни бары җылыңны син, безнең чират җитте сөяргә. Минем әни иң гүзәле диеп, бар җылыбыз сиңа бирергә. Теләкләрем бик күп алар әни, барысында сөеп юллыймын. Синең хакта бары синең өчен алда яшәргә дип уйлыймын. Кадерле кодагыебыз, 50 яшеңә җитеп, син тормышның 50 төрле сынавыннан уздың. Берсе алдында да сынмадың да, сыгылмадың да. Шуңа күрә без синең белән горурланып, төрле яктан да сине өлге итеп, барчасына куябыз. Раббым, сиңа алда да бәла-хазалар күрергә язмасын. Кадер-хөрмәткә төренеп, якыннарың янәшәсендә бәхеткә күмелеп, Кода белән бергә 100 яшькә кадәр җитегез. Без сезне бик яратабыз. Без бит сине бик тә яратабыз. Сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы-хәсрәт, шир-сырхаулар бер дә сезнең яныгызда йөрмәсен. Юбилеең котлы булсын, кодагый. Аралашып яшик, гөрләшеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, авыр вакытларда берләшеп. Хөрмәтле Галия Ибраһимовна, бар изге теләкләр чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләктә бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз.
яшәргә